Табигатьтә яз тантанасы. Рәсәй халкы инде 74-нче мәртәбә бәйрәм тантанасына әзерләнә. Җиңү бәйрәме якынлаша. Бу бәйрәм шатлыклы, бер үк вакытта моңсу да. Чөнки сугыш күп газаплар китергән, күп гомерләрне өзгән, күпләрне ятим һәм тол калдырган. Сугыш калдырган яралар инде әкренләп төзәлеп киләләр. Бүген сугыш афәтләре турында китаплардан укып, кинолар карап беләбез. Вакыт үзенекен итә. Тимер кораллар, медальләр һәм исемле жетоннар тутыгып, тузанга әйләнеп өлгерә. Ә дәһшәтле еллар тарихы, горур халкыбызның батырлыгы, көчле рухы, ватанга һәм халыкка карата булган ихласлылыгы онытылмый. Безнең мәктәптә җиңүнең 74 еллыгына багышлап төрле чаралар үткәрелеп тора. Бу көннәрдә балалар белән сугыш китереп чыгарган газаплар турында сөйләшүләр үткәрелә. Кемнәрнең әби-бабалары, туганнары сугышта катнашуы барлана. Район, шәһәр, республика күләмендә уздырылган күп кенә чараларда мәктәп укучылары уңышлы гына чыгыш ясыйлар. Район күләмендә үткәрелгән Сиңа баш иябез Рәсәй солдаты исемле бәйгесендә 2нче урынга лаек булдылар. Яшь армиячеләр отряды яңа составы белән яңа үрләргә иреште. Районда узган малайлар парадында 2нче урынга, ә район стадин строю силен в бою конкурсында 1нче урынга лаек булдылар. Соңгысының шәһәр этабы нәтиҗәләре 9 май көнендә билгеләнәчәк. Барыгызны да җиңү паркына сәгать 10-да узачак парадны һәм бүләкләү тантанасын карарга чакырабыз. Диляра Давлетшина, Рамил Зигидуллин, җиңү көне бәйрәменә карата махсус чыгарылыш.